читаю. Знаете, что даже какие-то болезни. Причина продолжительной болезни. Стол туда хранить. Что начинается? Это да? Сегодня купили меня? Можно? Hayır, Vallahi kaynak olsun diye. Vallahi kaynak olsun. Öyle mi dakika? Ben size fotoğraf çekiyorum. Sizin buradan şey bildiniz mi? Sizin buradan şey bildiniz mi? Şuradan koy böyle gel. Ben de falan da yapamam. Falan da falan koy. O da değil. Burada hava şartı
Vallahi bir bakın. Bu Fransız. Kalem, kalbimde ni sır var gayami. Gelip geçmişler ahvalin bayami. Tugib göz yaşlarını bu kağızga. Ni mumluylarım var, söyle bizge. Dertmen. Үлчәнә үткән гомер, калган эзләр белән, кеше күңеленә орлык итеп салган сүзләр белән. Саҗидә Сөләйманова. Сүз көчле ул, мәгънәле ул, сирәк булса. Тыңлаучы да сүз аңлаучы сирәк булса. Сәгыйть Рәмиев.
Соңғы буын кімше сөйлер, яңғырар мı анда біздің күйлер? Müderris Ağlar. Яшьлекнең bütün güzelliği алда. Hem İlmir Nizamov. Biz ilk kez Şerice'de bayramı sözleri. Her kez kalpke 10 yıl. Hem min bik gururlanam. Birinci kişi benim kişimden başlandığına. Biz kaçanlar güzel bir tanışkaç. Bizden şunday hayal idi. Eşler birbirlerini bilsinler. Birbirisi bilen aralaşsınlar. Birbirisi bilen icat etsinler. Yaş kişi için elbette icat kişi, icattaki kaynagan kişi için neyse en gerek eybirlerinin birisi. Birinciden o ilham, hem ikinciden o ihtibar. Elbette bana aytib gitem yaş kişi için. Hem bu iki eybir uçraşkan vakitte mucize barlıkka durur. Barlıkka kile. Kişi icat eder başlıyor. Hem kalp menimçe o şunday jeyintik, şunday üzek, şunday yurt, şunday il, mehabbet ile, mehabbet ile diye jaradık sizin için. Anda bu ilham bilen ihtibar uçraşa, hem muzika, tiyatr, şiiriye, edebiyat, onlar gel birbirsin dolandırıp durganlar, hem ilham berip durganlar. Hem şulay kalp de bizning yoshlarga, menga o'zime ilhom berib tura. Hem bugungi kechada siz bir ko'p shunday asarlar eshitasiz qalbning jemishlarin. Hem bu jir qalb qissalarında eng birinchi tugan jir. Biz Rizida bilan shunda tanishdik da, shunda shu jirni yozdik da. Bayram bilan qalb. Davom etamiz. Güzel. Rahmet sana, bizni jiygan için. Rahmet sana. Tağlar bilen qaydan sen
Эльмир Низамов, Ильгиз Мухаддинов. Ошан Дәүләт консерваториясенең кечкенә генә татар теле кабинетында әдәбият клубы буларак барлыкка килгән Калиб шулай үсеп китәр дип кем уйлаган? Иң креатив, иң талантлы яшьләрнең берләшеп бер идея өчен янулары шундый нәтиҗәгә китергәндер. Бар нәрсә дә командадан тора. Калиб оешкан беренче елларда аның һәр чарасын көтеп алып, күңелләрен биреп оештыручылар, башлап йөрүчеләрне атап үтәсе килә. Әйдәгез, алкышлар белән сәламлик. Калибнең сайтын булдырырга ярдәм иткән һәм шул сайтта алып барган Сөмбел Гафарова, һәр яңалыкка ихлас сөенеп, пресс-релизлар, мәгълүмати текстлар язган Луиза Янсуар, һәр вакыт җаваплылыкны үз өсләренә алырга әзер торган Гөлчәчәк Шәйхетдинова һәм Рания Усманова, креатив идеяларга бай дизайнерда, авторда Шагыйрә Йолдыз Миннуллина, музыкаль идеяларга рухландырган Эльмир Низамов. Шулай ук Калиб командасына соңгы елларда килеп кушылган пиар һәм маркетинг буенча белгеч Лилия Гәрәева һәм режиссер Нафиса Исмагыйлова. Алкышлар аларга. Шуннан да әлеге егетләр, кызлар татар милләте, татар сәнгате үсешенә бик зур өлеш керткән мактаулы шәхесләребез бүгенге көндә. Талант һәм кыюлык Калибләргә шактый ишекләрне ачты. Беренче кичәләре у Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында узуы үзе күп нәрсә турында сөйли. Хәйрле кич, хөрмәтле дуслар, тамашачылар, калиблеләр. Сезне менә бу бәйрәм белән котларга рөхсәт итегез, чын күңелдән. Чөнки чыннан да Калибкә бүген 10 ел. Бу күп тә түгел, аз да түгел. Чөнки бер яктан бу яшьләр бәйрәме. Мин шанам, иҗатта беренчеләрдән яшьләр булырга тиеш. Һәм барыбер күп мәгънә без сөйләсәк тә, аксакалларыбызга карап торсак та, барыбер безнең киләчәгебез яшьләрдә. Әгәр дә безнең Галиәскәр Камал театрында, Аллаһка шөкер, яшьләр күп. Һәм без шанабыз, яшьләр булган чиракта театрыбызда, мәдәниятебездә алга барачак, үлмәячәк, яшәячәк. Ә инде Калибкә килгәндә, аның юл башы барыбер безнең театр белән бәйле. Моннан менә 10 ел элек Гүзәл Сәгыйтова килеп, үзенең менә проектын тәкъдим иткән иде. Һәм мин бүген дә әйтә алам,
Галескар Камал театрының ишекләре менә бу проектларга һәм әлбәттә калепкә беренче чиратта безнең ишекләребез ачык. Шуңа күрә сезгә исәнлек саулыклар теләп, сезнең иҗатыгыз, дәртегез сүнмәсен, алда нинди генә авырлыклар булмасын, или бездә нинди генә кыенлыклар тумасын, барыбер сез үзегезнең талантыгызга шанып, бары тик алга гына барырга тиешбез һәм безне дә шул юлга этәргә тиешсез. Бәйрәм белән сезне барыгызны. Күптән шигырь язганым юк. Яз тәэсире шундый фәхешме? Бар язганым сызып ату гына. Бар фикерем атып бәрешле. Хәзер каләмемнән шигырь түгел, кара түгел, авыр чор тама. Шуңа күрә миннән ни хәлләр дип, яхшыдыр бит диеп сорама, начар минем хәлләр. Әллә ничек фикер туплап булмый торган чак. Һәм җитмәсә тәрәзәмә әле төн үрмәли, кулын юмыйча, пыялаларымны кап-карага буяп азаплана. Нарасый. Көнгә усал пародия яза, карикатура ясый. Алло? Синдә дә төнме ул? Шушы төнме? Әбәг мине салкын җил белән. Һәм синдә дә акырышалар. Бүген кабат акбарс җиңелгән. Беләсеңме нәрсә? Инкар итеп бар булганым тирә юнемдә. Чынбарлыкның үзен, киләчәкне, фатирымны, салкын төнне дә, өстәлдәге китап, томлыкларны, дәфтәрләрне бәреп ыргытып, кан тамыры булган бугаулардан азат булып, барсын онытып бер тын җигәр алып борылышта, йыртып машиналар агымын. Синең белән күрешәсем килә. Күрешәсем килә. Сагындым. Юкса бетте, йығыл да үл менә. Әллә нинди ят һәм шит нәрсә. Кәеф тә юк, төне дә караңгы. Шигырьдә язылмый. Җитмәсә. Мин сине кичердем. Тулайым
Bütünlüğü. Devası yok şirdey geçirdim. Hem tünlü en songu bizgekte isimde bir şulma. Bizekli jüylerin koldırıp uçumda o zahmet şigindi. Күрешкән вакытта кулларны кесәдән чыгар уялкыта шул гына. Һәм шулай дөресрәк торсыман. Хәтерлә, ул да бит кошарга җансыган һәр адәм баласын. Тик гауга кубарып, кадаклап куйганнар җәелгән кулларын. Ә безнең заманга ни кала үткәнне. Мындагы диварлар һәр сүзне үткәрә, һәм тула ялгыза кушың эшенә, син дә шул көч белән булышсын өченгә, дуамал сулышым тәрәзә ачканда. Ләләләр юлласам йылыша таҗларга кулларым салкыны. Мин йөрим үтәли, тешләрең аркылы. Булып үтәли, ул кемнең шәүләсе? Кичердем ләбасы. Девасы юк ширдәй, килә дә төн баса.
Эльмира Кәлимуллина. Бик зур рәхмәт. Язучының иҗатын дөрес итеп реклама ясау мөгаен әсәрнең ярты уңышыдыр. Калиптә яңа китаплар, төрле авторларның җыентыклары гадәти булмаган яңа форматта тәкъдим ителде. Шул рәвешле Луиза Янсуар иҗатына Эльмира Җәлилова, Рүзәл Мөхәммәтшин, Лилия Гыйбадуллинаның яңа китапларына, Анна Ахматованың татар теленә тәрҗемә ителгән шигырьләр җыентыгына, Ландыш Әбүдарованың Мандариннар китабына театральләштерелгән презентацияләр үткәрелде. Иҗат кешеләре бит алар меланхоликлар. Ялгызлык, тынычлык яраталар, депрессиягә бирелүдән тәм табалар. Чөнки алар һәр вакыт хисләренә буйсына. Эльза бик кечкенәдән тылсымчы булырга хыяллана. Әнисе аңа еш кына: "Хыялыем минем, син болай да тылсымчы бит инде. Күр, минем тормышымны ничек матурладың", дип сөйли. Әнисенең бу сүзләреннән соң Эльзаның тылсымчы булу теләге ныгый гына бара. Октябрьга ни булган? Ни булган? Октябрь, сиңа нәрсә булды? Меланхолия. Меланхолия? Бу сүз кабатлаган сайын арта. Ярамый. Октябрьга ярдәм итәргә кирәк. Аңа тылсымчы гына ярдәм итә ала. Нәрсә булды соң аңа? Ул бер туктаусыз елый. Бер ноктага текәлеп дәшми утыра. Китәм ди. Календарьдан бөтенләйгә китәргә булган. Барыбер мине берәү дә яратмый. Китсәм, бөтенесе өчен дә яхшырак булыр ди. Миңа салкын, җылына алмыйм. Ә синең җылы киемнәрең юкмы ни соң? Оекларың? Кирәк булса мин сиңа бирәм. Үземдә дә барлау. Уйлаган идем мин аны. Аңа шарф кирәк, минеке кебек. Ул аңа һичшиксез шатланачак. Кирәк миңа шарф. Ул аның янып торган муенсаларын каплаячак. Күрегез, ничек матур яналар алар. Аңа минеке кебек купшы койрык кирәк. Бәлки ул аның күңелен күтәрер. Ай-һай, койрык кына ничек ярдәм итәр икән аңа? Ул бит матурлык өчен генә кирәк. Койрыкка Октябрь үзе дә риза түгел иде. Монда сиңа безнең бәләкәй тылсымчы гына ярдәм итә алар. Эльза үзенең нинди зур җаваплылык йөкләнүен әле генә аңлый башлады. Октябрьнең язмышы аның кулларында икән бит. Кем әйтте, сине берәү дә яратмый дип? Әнием ярата. Октябрьдә мин каһвә эчеп, китап укырга яратам ди ул. Оннан соң әни үзенә каһвә, миңа мук җиләге һәм бөтнек салып чәй пешерә. Шундый тәмле була ул чәй. Телеңне йотарсың. Без җылы шәлләребезне бөркәнеп, диванда гына шул чәйне эчәбез. Әни миңа рәсемле китап бирә, я булмаса үзе укый. Мин тыңлыйм. Мондый кичләр бездә Октябрьдә генә була. Шуңа да мин сине бик яратам.
Чынлап, Октябрьда мин үземнең җәй буе җыйган запасларымны ашый башлыйм. Шуңа да мин бу айны түземсезлек белән көтәм. Тәмле ай бит син, әйе, мин дә нәкъ шулай эшлим. Җәй буе җыйган запасларыбызга керешербез. Октябрьдә иң соңгы алмалар өлгереп җитә. Алар иң тәмлесе була. Абдулла Карим театр артистлары, сезнең кайнар алкышларыгыз. Бик зур рәхмәт. Гомумән, Карим театры Калип тарихында аерым урынны биләп тора. Гүзәл Сәгитова театрның директоры булган чорда Калип рәсми төстә шунда төпләнде. Яшьләр театры белән яшьләр берләшмәсенең бер бөтен булуы әлбәттә яңа мөмкинлекләр ачты. Театрга Луиза Янсуар килгәч, Калип эшчәнлеге дә аның җитәкчелегендә дәвам итте. Гомумән, Калип һәрбер театр белән дус мөнәсәбәттә Камал театры, Кәриев театры, Тинчурин театры артистлары, театр училищесы, консерватория студентлары Калипның һәрбер чарасында бик актив катнаштылар. Кәрим Тинчурин театры оркестры белән Калипның зур матур чаралар узды һәм оркестрның дирижеры, композитор Ильяс Камал һәр вакыт Калип белән тыгыз элемтәдә бер иҗади дулкында һәм Ильясның сезгә бүген әйтер сүзләре дә бар. Рәхим ит, Ильяс. хәерле кич, кадерле дуслар. Мин бик бәхетлемен. Калипның беренче оешкан көннәреннән бирле бүгенгәчә инде 10 ел дәвамында шушы зур гаиләнең бер әгъзасы булуга. Һәм мин бик горурланам безнең иҗатчыларыбыз республикабызда гына түгел, чит илләрдә дә, бөтен җирдә бик үзенең талантлы иҗат җимешләрен күрсәтеп, бөтен дөньяга бирелгәннәренә. Һәм әлбәттә инде бөтен Калипләр исеменнән Гүзәл ханым Рәмзил кызы Сәгитовага бик зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Бик зур рәхмәт сезгә өчен. Һәм без алга таба программабызны дәвам итәбез. Үзебез иҗат иткән әсәрләребез белән.
Bugün sahnede birsinden birsi talantlı yaşlarımız, Allah'a şükür. Hazır min sahnege şun көңелдән tağın bir talantlı kompozitorımız Milevşe Hayrulina'nı çakıram. Rahimit Milevşe. Хәерле кич, кадерле дуслар, кунаклар, яраткан кәлепчеләр. Мин бөтенебезне кәлепнең шундый зур һәм яшь беренче юбилее белән котлыйм. Чын күңелдән бик яратам сезне. Бу 10 ел дәвамында без күп матур кичәләр уздырдык. Яңа әсәрләр тудырдык һәм бөтенебез кәлептә үстек әлбәттә. Мин үзем кәлептә үстем. Күп иҗат тамырларым кәлептән чыкты. Бүген миннән музыкаль бүләкләр булачак һәм шуны әйтәсем килә. Беләсезме, беренче спектакль өчен язылган музыка кәлептә туган, кәлеп кысаларында язылган. Һәм шул премьерадан мине инде репертуарный театрларга чакыра башладылар. Икенче спектакль иде тапшырылган хатлар спектакле Гадел Кутуй повести буенча. Без бүген Галия җырын шул спектакльдән сезгә тәкъдим итәчәкбез һәм ике сүз ничек ул туды. Премьерага 5 көн калды. Куючы режиссер, инсценировщик Илгиз Газинурович Зайниев. 5 көн, Галия җыры юк, текст юк. Илгиз абый нишләргә 5 көн калды, нәрсәдер язарга кирәк дип. Ул әйе беләм, без Резида белән уйлыйбыз, белмибез, нинди соң ул Галия җыры булырга тиеш. Резида Габаева, шагыйрә, текстның авторы. Мен әйтәм, Илгиз абый, нәрсә бар, шуны җибәрегез. Мин өйгә кайтам, театрдан, троллейбуста, 12-нче троллейбус, проспект Победа урамында шундый зур развязка бар. Троллейбус өскә менә һәм телефонны ачам, сообщение. Анда шундый юллар. Йөгереп мендем тауларга. Һәм менә шул ук минутта шул җыр, шул көй күңелемдә туды. Галия җыры, йөгереп мендем тауларга. Башкара Татарстанның атказанган артисты, Кариев театры актрисасы Галия ролен башкаручы искиткеч Алсу Файзуллина, сүзләре авторы Резида Габаева, Ля Примавера оркестры, дирижер Ильяс Камал, рояльдә мин автор Миләүшә Хайруллина. Sular ağzıp
Һәм Габдулла Карим театры актрисасы Алсу Файзуллина, Миләүшә Хәйруллина, Ильяс Камал. Алсу Файзуллина, Миләүшә Хәйруллина. Калепкә милләтебезнең талантлы шәхесләре дә бик зур бәя бирә. Игътибар экранга. Мин үзем өчен яңа исемнәр ачтым. Аны мин сәхнәдән дә әйттем. Беренче Калепнең конкурсын тәмамлангач. Без Разил Валеев белән ул көнне жюри утырышында идек. Һәм үземнең сүзендә мин әйттем, менә Миләүшә Хәйруллина мин беренче мәртәбә күрдем, беренче мәртәбә ишеттем. Ул зур тәэсир калдырды дип. Композиторлар арасында бик матур җырлар ул көнне без тыңлаган идек. Гөлнара Тимербулатованың Бәллү җырын, Бишек җырын, Эльмир Низамов әсәрләре, Эльмира Галимова. Безнең яшь композиторлар бик күбесе ул конкурста, ул кичәдә катнаштылар, үзләре уйнап. Калепкә 10 яшь. 10 ел тулды бу төркемнең эшенә. Бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә Гүзәлгә, чөнки ул булмаса, ул мондый нәрсә оештырмаса, бер нәрсә дә бәлки булмастыр да иде дип уйлыйм мин. Юбилей белән яңа уңышлар сезгә телим. Россиянең атказанган сәнгать эшлеклесе композитор Резидә Әхиярова. Калеп тапшыруы тәкъдим итә. Татар мәдәниятенә яшь буын иҗатчылар килде. Яңа исемнәр, яңа фикерләр, яңа караш. Яшь буын иҗатчылары белән якыннан таныш булыйк. Дәрт, максат, талпыну. Яңа буын иҗатчылар белән бер дулкында бул. Тәртиптә Калеп, Калептә тәртип булсын. Минем канда дарга асып данга күмдерелгән, төрбәләрдән төрмәләргә иңдерелгән тарих бәргәләнә. Минем канда ураллардан мең кайтаваз уба, шал агыйдел ярларына бәрә. Минем канда хуннар тарих даулый, Идел судан ташлар калка, кылмак бата. Минем канда җирсү хисен бармаклары белән буып, шандыр бер карт киез итек баса. Минем канда тешсез сукбай этләр каныга сусап, казан эзләп йөри. Минем канда дәрвиш Хызыр Ильяс тын сукмакта карурманны кили. Минем канда тырнакларын көн күзенә батырып, ал бөркете яңа корбан күзли. Минем канда хәнҗәр хакыйкате, тулпарларның туяк эзе сызлый. Минем канда биләүләргә биләп бугауланган әдәм угылы үксеп елый. Минем канда карт күзләрен тулган айга текәп ана бурулый. Минем канда күкрәгенә кысып үксез үтәмешен сөенбикә сатлык илен каргый. Минем канда бәттигалат бәргәләнә, тамырлардан ташып тарих кайлый.
һәм алтын битлек иясе Нурбек Батулла. Нурбек Батулла, Лилия Габадуллина, Ислам Валиев. Үзенең кәнен бар күзәнәге белән туйган кешеләргә сокланмый мөмкин түгел. Үткән 10 ел эчендә Калиптә биючеләргә дә шактый мәйдан бирелде. Хореографик спектакльләр, перформанслар куелды. Нурбек Батулланың Өтүкән спектакле алтын битлек премиясенең лонг исемлегенә дә кертелде. Бу айрым алкышларга лаек. Хөрмәтле тамашачылар, инде спектакльләр темасын дәвам итсәк, Луиза Янсуар һәм Резида Гарипованың Калиптә эскиз буларак туган Карурман спектакле бүген дә Тинчурин театры репертуарында. Әлеге исемлеккә өстәп Нәфисә Исмәгыйлованың Сәрләүхәсез вербатимын, Илшат Сәитовның Ку-рок спектаклен, Андрей Шитиковның Муса Моабит, Гөлнас Минкинаның Яшә, Әминә Миндиярованың Өчәү һәм Җәүдәт белән Зөбәрҗәт спектакльләрендә отарга була. Яшь буын иҗатчыларына багышланган театральләштерелгән шигъри кичәләр дә шул исемлектә. Саны китсәң, эшләр бик зур һәм бик күп эшләнелгән. Аллага шөкер, айрым алкышлар. Мәсәлән, 2019 елда чыккан аудио китапны гына алсак, әлеге аудио җыентыкта күпме яшь язучы шагыйрьләрнең үз тавышлары белән яздырган әсәрләре мәңгеләштерелде. Урамнарда фонарьлар кабына, утлар сүнә, шәһәр тынып кала. Ә синдә тормыш башлана гына. Күз алдыңнан бер-бер артлы узган көн вакыйгалары үтә. Анда көлешәләр, моңаялар, талашалар, елыйлар, кабат елмаялар. Син сүз эзлисең. Шуларның барсында үзенә сыйдыра алырлык бер сүз. Яки киресенчә, фонарьлар сүнә, офыкта кояш беленеп килә. Ә син көзге кара пальтоңның якаларын җилгә каршы күтәртеп, әле уянып кына килә торган урамнардан үтәсең. Син бер кайда бармыйсың, атлыйсың гына. Күңелеңә килгән сүзләрне адымларыңа шушы көн ишлыгына килергә тырышып атлыйсың. Сәнсез. Күптән сездән хат алган юк икән. Дустыгызга нигә язмыйсыз? Илләр юк ителә, таулар калка, гәпләшергә юкса азмы сүз? Сездә микән? Тыңлыйдык яфракларның, агачларның яфрак ярганын. Идел ташыганын, җыр туганын. Ә мин менә оныта алмадым. Истәм икән, ул елларның җиле арттан йөртеп, бер дә бизмәде. Олы шәһәр нәүбәтчесе кебек. Урам-урам илһам эзләдек. Мин дә менә сүзгә бәйле алмыйм. Кара тамак. Хатлар буяла. Исәнмесез? Сызып ташлыйм. Нихәл? Театрда кемне куялар? Мин бары тик яшим. Кесе тулы давыл. Дөнья тулы дәрвиш җанлы бәндә. Йөрәк белән йөрәк ничә кабат зан бүлгән мәлдә. Мин бары тик
яши. Рух зинданы шыгрым, шым күткәнгә, дәҗҗал инде сафта. Тере көйе җиназаңны укып, күмеп куйган чакта. Мин бары тик яши. Ашык-пышык ак ямаулык тегеп күңелдәге кергә, 7нче кат күк дип белгән йолдыз тулы җирдә. Мин бары тик яши. Шытмаган гөл, юш килмәгән төшнең 1000 кат алып үчен, йөрәгемә ачкыч таба алмыйча, ваз кичкәннәр өчен кабатлыймын. Мин бары тик яшим. Бу заман шул кадәр тизләнде. Үзгәрде яшәүнең мәгънәсе. Әйдәле, шушында тукталыйк. Тукталыйк. Һәм бераз көч алыйк. Каядыр ашыгу, ашкыну. Нигә соң? Кайдасың? Белгән юк. Беләсең, без инде күптәннән ихластан шатланып көлгән юк. Югыйсә дөньясы бер көлке, көлеп ят мәгънәсез сүзләрдән. Күрешәбез кебек үзебез. Сөйләшкән генә юк. Күптәннән югыйсә сөйләшер әйберләр бихисап бу салкын шәһәрдә. Тик нигә соң әле? Иртәгә. Әйдәле иртәгә. Әйдәле барысын ташлыйк та сикерик туктамас арбадан. Нилеккә бу синең шөһрәтең, нилеккә бу сиңа ялган дан, нигә бу якалы күлмәкләр, нигә бу ялтыравык савытлар? Шул арба астында жан бирә, кабатлап булмаслык вакытлар. Утырып, сөйләшик әле бер. Утырып, сөйләшик. Битлекләрсез туа кеше бу дөньяга. Чиста уйлар, ачык йөзе белән туа. Бер нидән дә, бер кемнән дә курыкмыйча, тик хакыйкать эзләп кеше юлга чыга. Тик шул юлда әллә үзен югалтамы, әллә йөзен югалтамы, әйтү кыен. Курыкмыйча хакыйкать дип чыккан юлы уен гына булып чыга. Бары уен. Җаны белән каршы килгән ят уенда үз урынын таба кеше, үз битлеген. Рәхәтләнеп уйный башлый, көлә, елый, онытылып уйный һәм онытып кемлеген. Битлекләрне берәм-берәм алыштыра, тезә бара күзгә асты тартмасына. Битлекләрсез ул урамга чыкмый инде. Битлекләрсез аны дөнья бик ятсына. Изгелекне күрсәтмәстәй битлекләр бар. Бар битлекләр явызлыкны каплап торган. Мәхәббәтне яшерердәй битлекләр бар. Бар битлекләр ялгышлардан саклап калган. Көзге генә белә бугай бар сиреңне, көзге генә күрә синең чын йөзеңне. Тик хакыйкать эзләп чыккан олы юлда кими калу мөмкин түгел битлегенә. Битлекләрсез туа кеше җир йөзенә. Яши, битлек тегә үз-үзенә.
Фужина. Композитор Гульнара Тимурбалатова. Sizlere Милеша Гафурова. Илюстә Фужина. Дуслар, бүген бездә бәйрәм өстенә бәйрәм. Шагыйрә язучы Гөлүсә Батталова үзенең туган көнен билгеләп үтә. Чын күңелдән тәбрик итәбез. Гөлүсә, әлеге чәчкәләрне кабул итеп ал. Әлеге алкышлар синең хөрмәткә. Туган көнең белән уңышлар сиңа. Maksatı mesele kalbim. Bu anın deytiler yaşlar üzere yamağın cihime deyip bu edebiyat, sanat meydanına unutulan, yani ruhi kamillikle unutulan yaşlarının birge toplanığı idi. Hem bu edebiyatta olsun, jır sanatında olsun, hem resim sanatında olsun, şu ülkede işleyen gençlerinin üzere toplanıp, birge aralaşıp, türlü kişiler uyuşturuları, birbirinin icatı bilen tanışığı, bu elbette bizim ruhi algarışka mık yerden gitti deyip oylayayım. Hem bizim de alanın bu kişilerinde, o fikir alışlarda katnaşkanım buldu. Hem gençlerinin icatın kursatübüne tügül, birbirinin icatın kursatübüne tügül. İlkenlerinin icatına da alanı ıstazı tutanır. Mesela Reyik Otaş'ın bir matur icat kişisi olan idi. Bu elbette bunlar arasındaki beylenişinin nıgıtıda da zor rol oynadı. Kalip'nin bizden edebiyat sanat tarihinde öz urunu var. 10 yıl gümründe o az gümür tügül. Elbette teki tarih kliniklerin aykasan olup bilmizliğine. Lakin bugünkü edebiyatının, bugünkü sanatının turuşuna yıkıntısı hazırlanıp görünür, hem gelecekte tağından da görünür. Kalip'nin en sonlu proyektlarının birisi ул безнең җыр лабораториясыдыр. 2019 елда узган беренче лабораторияда 3 сайлап алу этабы узганнан соң гала-концертка 20 җыр үткән иде. Лаборатория үзенең эшчәнлеген остаханәләрдән башлады. Разил Вәлиев, Резида Ахиярова кебек талантлар җыр язу тәҗрибәсе белән уртаклашты, иҗатчылар эшлеге җирәбә ярдәмендә сайланды. Әзер җырларны исә үз эшенең остасы булган жюри бәяләде. Kalip'liler Tatar estradıсын яңа профессиональ җырлар белән байыту хыялын проект ярдәмендә тормышка ашырды. Kalip яңа буын җыены быел да әлеге лабораторияны үткәрде. 2 сайлап алу этабы инде узды, язга гала-концерт узачак. Кичә безне проектта җиңгән җырлар белән дәвам итәбез, дуслар. Хәзер сез сәхнәдә шагыйрь, композитор, җырчы эшлегенең бер матур үрнәген күрерсез. Мин яшим сәхнәдә. Гомерне бүлгәләп, йөзәрләп, меңәрләп. Әүлия бүген, иртәгә җилбәзәк. Бер көнлек күбәләк. Мин сөю, мин хәсрәт. Мин сәрвәт, мин хәят. Мин тере, мин хәләк. Күп миндә ул рольләр. Кем яман, кем әйбәт. Нәрсә хак, ни гайбәт.
Үзеңне ишетеп алсамчы, нихаят. Kimgadir bir kuyen, boğum
Kitkенше калдырып Kitkенше калдырып Мин яшим сәхнәдә Йөзәрендә мәңгелек Мин сөюп, мин хәсрәт Мин ул сез Ниһаять Ольга Шерифжанова, Эльмир Низамов, Луиза Янсуар. Biz uçağımız yarıp Zender kukne Yırak aralarga Şiçirlerde Kuşinsak da Lekin doğan yakın Güzelliği bende Tüylerinde Tuğan Şiirler Şan olmak bile Hem güderemizle Havalara Tuğan yakın Yeniliklerine Şiir bir canım Kitabın kabar duyuran Yıkık yollara döndürülen Duman yokta makur yaparım Ona koyarız değil benilerden Tuğan şiirler şarkı
Süyhen bir yana Табаевлар гаиләсе. Айгөл Хайри, Салават Табаев, Җәмилә Табаева. Кім болды өмірнің атында кімдерге не yazған көклерінің қатында тәқдирлер якында біз дұшман bu yaktı dünyada yaşauni to'yg'anda qaysi yo'l qaysi uqma yo'nalgan qiblaga qaysi yo'l aqar qayoqqa ey zihar yuraging ishagay Aşıkma bendiga biklemi O jirda her adam yüzünde Günahsız verişte bitlegi Eksinler kemidek Kem oldum yollarının şadında Kemidek Kahveye girelim Şaşırdı
Артур һәм Эльза Исламовлар. Рахмат. Зур рәхмәт, достар. Миләүшә Хәйруллина. Миләүшә Хәйруллина музыкасын күрсәтеп, аллах сезләргә баса. Һәм бүген кич буе сәхнәдә Ля Примавера оркестры. Дирижер Ильяс Камал. Һәм Валерий Коротков җитәкчелегендәге Джайв төркеме. Biz ijod kishilaridan qarab energiya olamiz. Shoir, kompozitör, җырчылар, һәр кайсы үзе бер дөнья. Казан иҗади яшьләргә бай. Калиб аларны берләштереп зур эш башкарды. Биредә талантлы язучылар, композиторлар гына түгел, Калибның идея авторы Гүзәл Рабзилина да үсте. Бүген ул Казанның социаль өлкәсе өчен җаваплы. Шәһәр мәдәният, талантлы балалар үстерүгә дә зур өлеш кертә ул. Теләгем шул, Калиб эшен туктамасын. Киләчәктә дә бергә булыгыз, яңа яшьләр үссен, яңа әсәрләр тусын. Бәйрәмегез белән без сезне белән горурланабыз. Иң изге теләкләр сезгә, кадерле дуслар. Her biz